Ринат Күле сөйлеген сөзін сөйлейін. Bir класста оқыдық, bir партада отырдық. Бәләке шақтанық. Ол бек яқшы кіші болды. Служаклар айты, действительно яқшы кіші. Спорт біле заниматься етәдірі. Техниканы яратадыры. Отлар яратадыры. Бұланы меңе сөйлейдірі. Шоңа вечная ему память Ринатқа. Оямады аны язмыш. Ни бары 19 яшендә, яшеннәрдә яшнәп дөрләп янып яшәр чагында Әфганчы Ринат Миркасим улы Баязитов гүриясе булды. Әйе, Әфган сугышында ул кылган батырлыклар бер-беренә тиң. 11 март аның туган көне. Бу көнне ул белем алган элекеге 1 санлы урта мәктәп, хәзерге 1 санлы гимназиядә Ринатның классташлары, Әфганчы райондашлары, якыннары аны якты хатирәләр белән искә алды. Советлар Союзының кораллы көчләренә Ринат 1984 елның 18 апрелендә алынды. Афганистанга шул ук елның сентябрендә эләгә ул. 1-нче мотострелковый рота пулеметчысы була. 1985 елның 10 апрелендә батыр адым эшли ул. Биеклек өчен көрәш вакытында дошманның ут ноктасына яшерен үрмәләп барып, гранат ыргыта. Шуның белән взводка хәрби бурычның уңышлы үтәлешен тәэмин итә. Кызганыч 16 августта фәннәтчеләр белән сугышта авыр яраланып, иптәшләре кулында вафат була. Узган чарада мәктәп укучылары сугыш чорында Ринатның якыннарына язган хатлардан юлларны укып ишеттерде. Әни һәм агайлар, минем өчен кайгырма, үтенеп сорыйм. Шак-шагыма көтү, язлар да килеп җитә, алкарлар да рибетә. Мин дә кайтырмын сезнең янга. 20 май 1990 Сәлам Тормыздан. Минем хәлләрем әйбәт кенә, әле метро талайдан. Понедельник и вторник чыгам. Ул төзәлде инде. Берсе генә аламы. Мин сезгә хат язам, ә миңа килмәй. Сез язмай торам. Чыккач билгеле булыр. Күчеләләрме? Юк. Хат язармын. Минем өчен кайгырма. Минем барысы да әйбәт. Кабат сәлам белән Ринат. 12 август 1884 ел. Ринат Миркасим улы Югары Ярки авылы зиратында җирләнгән. Әфганчы дуслары, классташлары, якыннары аны кабри янына барып та искә алды, чәчәкләр салды. Бүгенге көндә Ринатның әнисе Венера апа исән сау. Яулыгы астыннан шал чәчләре чыгып торган апа яшьләнгән күзләрен яшерде. Бер туктаусыз аккан яшьләрен туктатырга тырышты ул. Газиз улының дусларын күреп, йөрәге ни дәрәҗәдә әрнегәндер, үзенә генә билгеле. Ул көннән Ринат Миркасим улы яшәгән йорт диварына тактаташ куелды. Сугыш тамам, ә тарих мәңгелек. Әфган сугышы да тарих төпкелендә калды. Әмма кеше хәтерендә аңа әле озак яшәргә туры киләчәк. Чөнки солдатларның каны һәм әниләрнең күз яшьләре белән язылган ул. Айгөл Муллаянова, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадио компаниясе.